Instagram сәхифәсендә урын алган әлеге видео язмалар сезгә тәэсир иткәндер дип ышанабыз. Сез дә кулыгызга телефон алып, кызыклы мизгелләрне видеога төшереп барыгыз. Тәэсир татарча видеороликлар бәйгесендә катнашыгыз. Исегезгә төшерәбез, Татарстан Республикасы Президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән матбугат.ру порталы тәэсир татарча видеороликлар бәйгесен оештыра. Сентябрь айы җиңүчеләренең эшләре белән студиябызның бүгенге кунагы журналист Данил Сәфәров таныштырып үтәр. Исәнмесез, Данил, хәерле көн. Исәнмесез. Менә инде сентябрь айы җиңүчеләре билгеле булды. Чынлап та һәр ай саен эшләр кызыклырак һәм инде сыйфаты да яхшырактыр, шулай бит? Аллага шөкер, шулай эшләрдә килү дәвам итә. Һәм безнең бу бәйге шунысы белән аерыла. Ул бер генә тапкыр оештырылмый, ай саен оештырылып килә. 20 числога хәтле без һәр айның кабул итәбез гаризалар. Һәм инде киләсе айның 5-сенә кадәр жюри әгъзалары аны карый, һәм 5-се көнне җиңүчеләрне игълан итәбез. Әйдәгез, яңадан тамашачыларыбызга аңлатып китик, әлеге бәйгенең шартлары һәм кем ничек оештыра моны? Нинди максатларда бу оештырыла? Күп кеше бит инде хәзер гомумән видео заманы. Хәзер теге кем әйтмешли зур текстлар да укымыйлар, әйтгәндә бәлки фотолар караладыр, әмма видео заманы ул бөтен җирдә күзәтелә, Instagramнарда, социаль челтәрләрдә, башкасында. Шуңа күрә видео төшерүгә ихтыяҗ зур. Һәм сорау зур. Шуннан чыгып, без шундый бәйге оештырырга булдык. Без дигәнем ул Татарстан Республикасы Президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе бар. Аны беләсез инде Әхмәтов Марат Гатыйф улы җитәкли. Менә аларның ярдәме белән матбугат.ру порталы оештыра бу бәйгене. Һәм әйткәнемчә, ай саен җиңүчеләрне билгелибез. Беренче урында безнең оталар 50 мең сум, икенче урында 30 мең сум, өченче урында 20 мең сум. Һәм иң төп шарт видеолар татарча булырга тиеш, әйме? Татарча эштәлектәге. Татарча яки татар тематикасына. Менә шулай да була. Ягъни безнең рус телендәге видеоларда утырга мөмкин, әмма аларның эштәлеге татарча булырга. Татарлар турында, Казан турында, татарлык турында, милләтебез турында. Менә безнең инде бу видеороликлар бәйгесе май айында башланып китте. Сентябрь айы җиңүчеләре билгеле, һәм әйдәгез әле шушы урында икенче урын алган җиңүченең видео язмасын карап китик. Кунак булып өегездә зикер әйтик түрегездә, иман нуры йөзегездә, нур балкысын һәрдәм сездә. Безнең чыгыш сезнең өчен, дуслар, һәр вакытта. Менә бүген дә максатыбыз матурлыкны ачу, нур балкыту сезнең күңелдә, нур балкыту сезнең йөзләрдә. Нур балкыту сезнең күзләрдә. Нур балкытып яшәгән әбием дә миңа мирас итеп әлеге чигелгән әйберләрен тапшырып калдырды. Һәм инде киләсе буынга танытуны мин үземнең бурычым дип саныйм. Үзенең күз нурын, йөрәк җылысын сибеп чиккән әйберләрен мин бик кадерләп саклыйм. Ләкин саклау ул бер нәрсә, киләсе буынга җиткерү ансы бөтенләй икенче нәрсә. Һәм мин шундый максат белән әлеге чигелгән әйберләрне һәр даим төрле бәйгеләрдә, сәхнәләрдә чыгыш ясаганда, сабан туйларында бик еш кулланабыз. Төрле күренешләр куйганда, кемгә дә булса кирәк булганда, ярдәм итү нисбәтеннән мин бик теләп биреп торам. Менә шундый видеоролик карап киттек. Темаларга шикләр юк ахрысы, әйеме? Темаларга шикләр юк, әмма шунысын әйтергә кирәк. Менә ролик дигәч, монда инде шактый зур роль уйный аны төшерү авырлыгы, ниндидер махсус эффектлар, спецэффект диләр бит инде, теге утлар куелышы, башкасы. Аны бәлки гадәти тамашачы күрмәскә дә мөмкин, әмма безнең жюри бар, 5 кешедән торган жюри составы, һәм анда югары профессионаллар эшли, шулай бит. Һәм дә менә шушындый бәйгеләр, бу бәйгедә алар инде эштәлеккә дә игътибар итә, менә шушы техник башкарылышка да игътибар итә. Кайвакыт карыйлар да, ничек төшергән бу моны дип әйтергә мөмкиннәр алар профессионал күзлегеннән. Менә шундый мизгелләр бар. Менә беренче урын алган җиңүченең эше дә шундыйрак катлаулы итеп башкарылган. Хәзер аны без карап китербез. Һәм инде гаилә белән дә катнашалар бит, әйеме? Нәкъ шулай. Менә бу беренче урын алган җиңүчебез дә ул шулай ук әнисе белән бергә оештырган әлеге видеороликны. Әйдәгез карап китик. Кыш бабай
ho, ho, ho! Merry Christmas! Әни, әти, безнең өйдә Кыш бабай үзе. Әти белән әнисе Алсуның Кыш бабай килде сүзенә ышанмадылар. Ә ул килде. Яңа елда Алсу әти әнисен тәбрикләмә белән котлады. Ә Алсуга матур күлмәк бүләк иттеләр. Сез ышанасызмы Кыш бабайга? Алсу ышана. Мөгъҗиза бар. Менә бит 2 айдан соң безнең яңа ел чынлап та яңа ел рухы. Яңа ел рухы һәм шунда яңа елда гына да түгел. Һәм дә бу мультфильм дип атыйк инде, анимация дип атыйк. Анимацияның татарча булуында да түгел. Аның менә алга таба да анда караңгы фонда төшерелгән кадрлары бар. Бу техник яктан шул хәтле авыр башкарылган әйбер. Һәм дә жюри әгъзалары бу эшләрне караганда уйладылар. Мөгаен моның видеосын каяндыр алгандыр бу егет. Тавышын гына үзе монтажлап куйгандыр дигән шик бар иде. Чөнки бик авыр эшләнелгән. Без моңа беренче урынны да бирер идек. Әгәр дә белсәк, аның нәкъ үзе эшләгәнлеген дип уйлаштылар да. Һәм без шалтыраттык аның әнисенә. Әнисе гариза язучы иде. Һәм аның анда тавышы да бар. Алар бергә эшләгәннәр. Әнисе әйтә, юк ди, сез нәрсә ди, ул аны үзе эшли ди. Һәм тиз арада безгә WhatsApp-ка җибәрде аның эшләп утырганын шул баланың. Ул анда утларынан ниндидер пакетлар куйган анда, әллә нәрсәләр белән шәүләләр ясаган. Менә аның эш өстәле менә шуннан гыйбарәт, камералар куйган, камераны куя торган әйберләрне ничектер үзе ясап куйган. Мәш килә инде, кем әйтмешли бу егет. Һәм дә жюри әгъзалары чыннан да шаккаттылар моның эшләнешенә. Чөнки менә бу микросъемкалар белән, яшен әйтә алмыйм, яшүсмер бала инде. Менә шушы макросъемкалар белән моның бу ролик, бу анимация алды менә шушы беренче чиратта техник башкарылышы өчен. Бик авыр эшләнә торган әйбер. Әйе. Димәк инде без барлык тамашачыларыбызны шулай ук әлеге бәйгедә катнашырга чакырабыз, әйеме? Катнашырга чакырабыз һәм дә моның бит әле акчалата бүләге дә бар. Әйтүемчә, менә беренче урын 50 мең, икенче урын 30 мең, өченче урын 20 мең. Һәм без менә шушы акчаларны тапшырып, без инде беләбез, бу акчалар теләсә кайда китмәячәк. Менә мәсәлән бу егеткә 50 мең бирәбез икән без. Ул аны нишләячәк? Әлбәттә аппаратура, оборудование алачак инде. Бәлки ут алыр ул анда, бәлки теге стойкалар фәләннәр, камера алыр ул аңа. Менә шул безнең максатта. Менә шушы акча белән тагын да стимуллаштыру видеороликлар төшерергә. Әйе, видеороликлар төшерергә һәм инде әлбәттә төп максатыбыз безнең. Без бит инде моны татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе белән бергәлектә оештырабыз. Шуңа күрә инде әлбәттә татар телен саклау һәм үстерү. Бик зур рәхмәт, Данил әфәнде, бүгенге иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Чынлап та бик матур видеороликлар төшергән безнең яшьләребез һәм инде алга таба да мондый уңышлы видеоязмалар күбрәк килеп торсын. Әйтеп тә китик, октябрь аена инде сез сайлап ала башладыгыз. Әйе, әйткәнемчә, бәйге ай саен дәвам итә. Менә әлеге мизгелдә без 20 октябрьгә кадәр кабул итәбез эшләрне, видеоларыгызны җибәрә аласыз. Бәйге.татар, собачка эт дип әйтәбез инде, mail.ru. Инде бәйгенең рәсми сайты бәйге.татар. Бик җиңел. Бәйге.татар. Шунда керәсез дә, шуннан да җибәрә аласыз. Димәк, шушы адреска җибәрәбез. Бик зур рәхмәт. Үзегезгә рәхмәт. Без тапшыруыбызны дәвам итәбез.